Эфирда Тоткас. Сөйлей подкаст. Сәлем егетлер. Сәлем Фаил. Ничқалар? Синеке Ой, кәүле. рахат. Бу ки вообще ните торган инде. Менә куядыр, әллә куя авылга җибәрә торган. Куядыр вот ну күңелле куядыр, әллә куя җибәрә торган инде. Білесің, менә пластинкадан жертыңнау. Гадәттәге телефоннан, колонкадан, хотя нинди генә сыйфатлы колонка булсын, ничектер менә пластинкадан тыңларга якынрак. Һәм минем менә шундый уйдыр, пластинкадан тыңлаганда, как будто менә җырчы аны синең өчен махсус, синең өчен җырлый. Мин өйдә күчергәндә дә аны вакыт Әлфия апаңа поетигез хәзер инде һәм җырлыйм дигән иде. Безнеңчә сөйләшеп алар белән. Әйе, как будто алар шунда яшиләр. Аның моңы бар, аның җаны бар. Это ненормально, братан. Юк, синең белән килешәм, бездә менә безне элек бит кичкәнә чакта 25 май көнне авылга илтеп куялар иде, әби белән бабайга. Авылда безнең нәрсә? Кич белән нинди программа? Телевизор. Телевизорда мондай хәзерге замана балаларының сыман миллион канал юк. Бездә менә ТНВ и все, в принципе, бетте. Но бар иде радио, Әйе. ләкин әйтәсе килә, радиодан да шул ук бер гайберләр бар иде. Әйе. Ул котлаулар гадәттә. Теге туган көне белән котлыйлар, шуны һәм ахырдан просто ул котлауларга кушыла, просто бер бөтен династиясе кушыла. Шушы котлауларга кушыла. Ике туган җизнәгез Рәмзил, этләрегез, псиләрегез Лайка. Беләсеңме, менә радио котлаулар дигәндә Бөтенесе. туган көнгә җыелалар иде уллар. Һәм бүләккә шул радиодан котлаулар бүләк итәләр иде. Безнең шоуда күңел радиосы бөтен кешеләр җыелган. Белеп торалар, что 19:25 котлау булачак. Но именинник белми. Хәерле кич, И- мөхтәрәм радио тыңлаучылар. 19:20 сигнал такой. Әллә радио кабызыкмы әллә? И һәр вакыт радиода менә хәзер безнеке. Юк, безнеке түгел. Менә хәзер безнеке. Юк, безнеке түгел икән. И менә андагы тиге радио VJ тоже менә шул тиге кирип китүләре дә бик матур бит аны тиге. Киләсе котлауларыбыз. Бүген түгәрәк өстәл янында җыелган Нурлат районы Хама авылында тулы. По-моему, күңел радиосына пародиясы Күңел бар бу радиосы, сен вот күңел радиосы дидеңме? Сен хәтерсең бит тоже человек итте. Анда эшли иде легендарный теге. Сезнең белән бүген мин район Нурлахитов. Димәк, дуслар, менә әгәр дә сез шул радиолар тыңлыйсыз икән, эшкә барганда, ял иткәндә, эшләгәндә, альтернатив вариант безнең подкаст. Безне тыңлагыз, безнең белән. Әйе. Без монда егетләр белән әңгәмә корабыз, фикер алышабыз. Нинди егетләр соң дип сорарсыз сез? Танышып та китәргә мөмкинбез. Әйтегез, менә башлыйк. Шушы җегеттән. Рамил Закиров, Алтын Барс премиясе лауреаты. Җырчы егет. Теге дәрт бар иде дигән җырның хуҗасы шушы. Әйе мин. Күптән түгел кенә Яндекс Музыкада альбомга электем. Топ 100 татарских песен. Салават Фатхетдинов, анда Навкат Нигъматуллин, анда Рамил Закиров. 3 җыр. Үзе керткән бугай. Юк. Менә мин Карыйсың, альбомның хуҗасы создал Рамил Закиров. менә шуны әйтәсем килә. Менә җырчыларны машина белән чагыштырганда, Салават Закиевич дидем бит, Салават Закиевичны аны Мерседес белән чагыштырырга була бит инде ул. Теге премиум. Ну, аны бөтенесе дә белә инде уже. Бөтенесе дә белә, аны ул ни? Марка. Кожасы кыйммәтле. Ләкин үзе теге концертны теге аны күрә алмаган, теге якын килеп карый алмаган кеше концерт телевизордан гына карый аны, шулай бит. Аннары соң Мерседес рекламасы сыман просто. Мерседес шалтыратыгыз безгә. Или Салават Закиевич хотя бы сез. Свяжитесь с нами. Да. Вот Фирдус Симаевны алырга булаша бит популяр җырчылардан. Ул инде безнең Вазик. Вазик Буханка, то есть
Суға да кірі, ол пішіраққа да кірі, любой жерден йөрү, рахатланып һәм халыкныкы от души. Һәм беләсең бу аның теге УАЗикка бит теге халык күп итеп сыя. Менә аның да концертына шулай күпме кеше бар менә бөтенесе белән бит менә лай теге. Һәм ул УАЗикта ул халык в основном, салган була. Фирдус Тимаевның концертында обычно шулай. И этот Вот шуңардан чыгып Рамил Закировны кем белән чагыштырырга була икәнсең? Шушы машиналар белән аналогия ясаганда. Сен үзең ничек хис итәсең? Kia Spectra. Нигә? Bilmiyorum. Вроде нормальная машина. Барча. Yok, min Moskvich машинасы. Каблук? Беренчедән. Икенчедән, Moskvich машинасы да бит теге. Кытайга Юк, шуганда. Кытайга. Бер ара ул чыкты да, популяр иде. Потом юкка чыкты. Хәзер менә итоган чыга башлады. Что-то коядыр там туда-сюда. Вот миндә примерно шулайрак. И госзаказлар ала скоро этот. Сабантуйлар ташлыйчак. Ярый, әйдә, алга таба барабыз. Киләсе менә турдан утыра ул. Марат Саляхов. Сәлам дуслар. Сәмсез. Сәлам Рамил. Аллаһу шамында безнең арада иң эрудированный имя калса. Начальник абый. О, аны турында нәрсә әйтә алабыз? Соң яңа мәгълүматтан инде. Ну әйтәм бит, начальник абый. Менә Сценарист, мен юмор өлкәсендә КВН белән күп еллар шөгыльләнгән, ничә еллар татар КВН, урыс КВНда чемпион калган егет, ничә команданы чемпион калдырган егет, автор буларак Марат. Молодец. Будем знакомы. Молодец. Һәм Фаил Мин? Баязитович. Менә телефонда файл Прическин, Фолька Прическин дип язылган шуңа күрә. Фаил Баязитов. Фаил Баязитов. Шоумен. Юк ти. Алып баручы. Ай-ай. Концертлар алып бара. Туйларны ыжгырта. Уф, малай. Сен былай КВНнарны күлдерә. әйтә башлагаң да белә былай шоумен. Алып барыш. Киләсе бат танада. Бу кияү ягыннан килгән. Охранник. Үзе звукта да утыра. Ни, тагы нәрсә әйтә алам синең турда? Шолт Мөхәммәтҗан проекты алып баручысы. Ой, менә бит. Әйе. Шолт Мөхәммәтҗанга барсаң, анда менә стендап комиклар кай вакыт теге материалны тикшерәбез дип инде. Ну, менә мондай теге 50%лык. Шилеп эшләрәк дип әйтергә Шилеп эшләй. Андый сүз бар иде. Бар. Рәнҗидәсе килмәй. Но әле ярый файл бар. Файл менә алардан менә шулай итеп, яхшы итеп көлә теге. Монда егет калтырый чыгыш ясады, монда файл чыга да. Просто добивает теге. Менә кеше мыскыл итеп үземә исем ясап йөрүче егет файл Баязитов була. Казан лигасының җитәкчесе бит әле син. Әйе. Яра шәй егетләр. Бүген менә сыйланырга. Безнең шундый кичкенә генә кагыйдә бар. Һәрбер чыгарылышта берәребез алып килә тәмлешкә. Бүген безнең Марат алып килде. Ну, презентлый. Бу инде барыгызга да таныш. Орешки со сгущенным молоком с вареным. Кичкенә чакта безнең магазинда булар сатылмый иде. Әтиәниләр теге таба печеньесы итеп булай пешерәләр иде. Һәм минем хатирә мәктәптәге чайпитие белән бәйле. Стандартный набор лимонад һәм рулет. Лимонад һәм рулет. Таныштыр инде сезгә. Һәм бер елны миңа әни пешереп җибәрде. Һәрбер классташка 2 штук шул менә бу орешки со сгущенным молоком. Һәм ул чайпитиега минем исемдә Марат исемле минем классташым сало алып килгән иде. Сало. Чайпитиега сало алып килде. Да. Бүтән кеше дә ошады. Ну, татар теле укытучысы да Сало белән горелка алып килмә. А шо, хлопцы? Сегодня пить не будем, что ли? Так что, тәмле булсын, ашагыз.
келділер сенің артта. Тәмді болсын ошағыз. Рахмат. Мен де сөйлеймін әлі. Қазір ораза, менің де оразада ифтар уақыты келіп жетті. Мен қонақта ифтар шегітті. Все, келіп кірдім, хатының душарға әзірледі. Мен все, макарон, ит білен ошым, шо. Сұрайын, тәмлі ме дейді? Тәмлі. Конечно, тәмлі, қабан иті білен бет ол. Рахмет. Бене, ол бет орманда үйрей бет ол бары бір. Ладно, рахмет, подложил свинью, конечно. Тоже шынды қызық бұл вақиға болған. Ну, yok, мына кімдір біле, yok, ол бетінде ғайып ету түгілейін дейді. Кімдір біле, кімдір білмәске адам кенсі яны yok. Но, соңғы қазір тенденциялар дұрысыңын айтканда, оразаға ғаман нейін халықта. Орта. Динге кіру мода деп санайсам. Міне, мен аң турда да Ну, мода хайп деген бір тоже бардыр инде. Ораза вақытында бір бар ма? Міне, Инстаграмда қарайсың бит. Кімдір міне? Міне, ифтарға бардым әлі. Ну, міне, yoqшай бір мекен. Я есе міне, мен ойлаймын. Мода болса да, понятно, что кішінің ниетінен тұра, ниетің боларға тиіше бит, ең бірінші іштегі ниет бит инде. Ләкин, мода болған ұшырақта да, ну, ол бит, динге келу деген сөз яқын. Дөрес, мен келшем. Ол бит инде, мисал үшін, орақ үшуге мода болса, мен модный болам деп кіне ішсен, сен мен айтмайсың, ол мода деп кіне ішен. Түйше бит. Ну, әлбәтті. Вот ораза тұта, мода үшін гіне ораза тұта. Ну, тұта бит. Динге яқынлаша менімше бары бір. Шуңа көре. Ну, қай бір вақиғалар бары бір әзірек резонанс бере. Міне, бұл еліне бармадым. Бар бит республиканский ифтар дейдер. Өткен елдің зорлап ұздырғалтырған ифтар, он қойда неше кіші келенда? 15 мыңға яқын кіші келетірғандар. Точно айта алмайм енді. Республика күләм ифтары өткен еліне Казань экспода өткерілген еді. Мен иптәш малайдан шында кіру билетін таптым, бардым, көрдім, бүтен бармайм. Не үшін? Ифтар башлар алдынан башта бит инде намаз укыйлар, магриб. Акшам намаз. Һәм менә шулай күп кенә халык җыелды башта. Авыз ачтык су белән. Һәм намаз укырга дип төзелештек. Һәм карыйм кайбер алдагы рәтләр. Миннән алдагы рәтләрдә дә кайбер егетләр утырып торалар. Укымыйлар намаз. Укымыйлар. Намаз тәртибе ничек? Анда бит инде рәткә рәт басасың. Буш аралар калмасын, сафларны туры тотырга. Һәм монда аларда якын туручы инде намазга баскан абыйлар, егетләр, әйдәгез басыгыз, намаз укыйбыз. Без укымыйбыз. Ну, ярар, мин аңлыйм, син әле беренче адымнар гына ясыйсың. Әле, ну, ярар, ураза тутасың, молодец. Әле намаз укымыйсың, ярар. Но нәрсәгә дип анда алдагы рәтләргә бастың, арткарак кит, көтеп тор. Ашау бүтән бүлмәдә булачак дип. Шуңа күрә менә шул әзрәк резонанс бирде. Әзрәк шул кемдер вообще менә шулай укучы алдыннан да йөри. Мин килешәм. Һәм ураза вакытында тагын бер бар шундый. Социаль шелтерләрдә, Инстаграмда инде күзәтә башлыйсың. Бик күп ашамлыклар куя башлар. Теге анда бит сторис 24 сәгать бер тәүлек дәврендә. Һәм кич белән ифтарда теге мотор ашларын төшерәләр. Менә шундый зур өстәлләр. Һәм сториска куялар. Ләкин мин ул сторисларны кич белән карамыйм. Мен аны көндез карыйм. Ураза тоткан вакыт. Карыйм монда нәрсә. Һәм беләсезме нәрсә? Мен аны күптән андый фикергә килдем инде. Көндез йөрисең уразада һәм уйлыйсың, менә кич белән нәрсә белән авыз ачарым мин. Мәсәлән, теге ананасовый сок эчәсем килә. Бүген
Менә шул орешки со сгущенным молоком чәй эчәсем килә дип. Менә шулай хыялланып йөрисең көн дәвамында. Һәм менә авыз ачарга вакыт җитә. Әзенә 1-2 йотым су эчәсең, намаз укыйсың, аннары уйлыйсың. Что-то уже да килми. Нас высок так Килешем, ну менә шушындый халәттә кибеткә кермәскә инде минем. Тәбәй бер теге моны алып, моны менә монда алам әле. Минем хаманда ялгышаман дәйбер белән. Мин хаманда шул бер уктырмага на те же грабли, одни и те же грабли хаман сайын басам. Менә вот оч килеш керәсең икән магазинга или яисә заказ биригә әле вот уразада заказ бирәсең теге авыз ачарга берәр хәлә нидән теге рестораннан. Берәр хәләл ресторан свяжитесь с нами. Менә берәр хәләл ресторан дигән урында сезнең исем була алай. Ул бургер булмы нәрсәме теге үзеңә аны йып заказ бирәсең дә аннан соң утырасың инде аша бит калды нитеп икенче көнгә дә нитәген дип. Беләсезме нәрсә әйтмәкче идем. Бер иптәш малай минем торып как раз менә шушы быелгы Рамазан аенда Алжирда тордаймы. Һәм ул бит инде мөселман иле, ислам иле. Һәм ул менә мондай фикер әйтте. Бездә менә без татарларда, менә бездә Рәсәйдә нишләптер ураза тотуны бик каты һәм ниндидер сынау итеп кабул итәләр. Вот прям даже менә шул сорау теге бездә нитәр? Ничек авыр булдымы тотуы? Менә ул авыр булдымы? Ашыйсың килдеме? Менә аны бик еш сорыйлар бездә. Ул говорит, мин аны аңлата алмыйм ди. Нишләптер теге какая-то жертвенность бар. Мин аны аңлата алам. Һәм анда ди, алар өчен ул авырлык түгел, алар өчен ул киресенчә бәйрәм. Анда говорит, ул бер ай буе просто көн саен бәйрәм. Кешеләр бер-берсенә кунакка йөриләр, нитәләр. То есть анда вот как будто бы априори андый сорау булырга мөмкин түгел. Авыр булдымы? Анда аның турында уйламыйлар да. Просто тоталар, бөтенесе тоталар. Анда даже тотасыңмы юкмы дигән сорау юк. То есть тотасың. Анда менә безнең январский теге яңа елдан соң ял итәрме 10 көн. Анда менә шулай бер ай. Көн саен бәйрәм, көн саен анда гөрт көн саен бөтен туганнар җыела. Бүген бездә, иртәгә сездә. Анда не то что просто ике семья, а прям вот бөтен туганнар. Бер-берсенә шулай кунакка йөреп. Аңлашылды. Бик матур фикер. Бик матур. Анда ул менә яшәү рәвешенә әверелгәч, шундый дөрестән дә бәйрәм һәм ул миңа калса нәкъ менә шушы бәйрәм форматында булырга тиеш тә, чөнки ул шундый зур айлардан, бәйрәм айларыннан дөресен әйткәндә. Ә бездә ул кешегә дөрестән дә теге артыннан бару, яисә үзеңне сынап карау, сыман итеп күбез кабул иткәнгә күрә, шуңа шулай килеп чыга да теге ничек авыр булдымы, ничек булды, ничек итәсең, син нәрсәләр эшлисең. Минем үзем буенча, минем хәзер эшкә торышым буенча, хәзер инде сынау кебек түгел. Баштагы заманнарда тотканда, теге тотып карыйм әле, авыр була микән, вроде җиңел. Хәзер менә шул Алжирга таба барам. Син менә сизәсеңме? Мен шулай дип уйлыйм. Син үзең менә шулай уйлаганда, теге так тотып карыйм әле. Так авыр булыр микән, ни микән дип уйлаганда, ул сиңа дөрестән дә авыр була. Син аны уйламаганда, теге авырлык сынау дип уйламаганда, син аны сизмисең дә. Чөнки менә мин шундый нәрсә сиздем. Кай вакыт көне буе үзең ашамыйсың, эчмисең, теге уйламыйча, просто ураза тотам дип түгел, ә менә уйламыйча онытасың. Нәрсәдер эшлисең, итәсең, синең ашысың да килми. Ә менә ничектер теге сәгатькә карадың, бер мәл иртәгә уразага керәм, всё ураза тотам, ашамыйча түзәргә иде дисәң, ну всё инде синең уже иртә белән сәгать 7дә уянуга синең ашысың килә. Всё инде сиңа көне буе ашамыйча торырга кирәк имеш. Ну вот шундыйрак инде. Кем ураза тотмаган дуслар, тотып карагыз. Шуннан да инде 10нчы, 15нче көнгә шундый җиңеллек килә. Ул инде ашау мәсьәләсеннән теге тән ягыннан гына түгел, уйлар инде эштә дә, башка эшләрдә дә шундый җиңеллек килә.
әйе һәм инде кечкенә кызганыч булмасын, ләкин моны барыбер әйтергә кирәк. Күпчелек безнең кардәшләребез ураза тотуны ашаудан тыелу гына дип Әйе. саныйлар. Бу төп хаталарыбыздандыр дип әйтәм инде мин. Уйлыйм, ул беренче чиратта уйлардан, начар уйлардан тыелу, хәтта күзләрне теге дөрес якка карау, без бит инде иратлар барыбер да яратабыз. Табигать шулай яраткан бер яктан. Теге күзләр төшүп китә. Колакларны да тыю, шуңа күрә гомумән бу гамәлне шушы фарыз гамәлне кылыр алдыннан тиешенчә асылына төшенсәгез әйбәт булыр иде. Лайфхак. Ну-ка. Бу инде беренче теге ураза тутулар өчен кем беренче тапкыр ураза тута. Әгәр дә көн дәвамында башыгызны авыртмавын теләсәгез, кич белән күп иттереп су эчегез. Менә алыгыз 2 литрлы баллон, шунда су салыгыз чишмә суы мотор иттереп, һәм кич дәвамында бер-ике тапкыр менә шулай әкрен генә шул суны эчегез дә, икенче көнгә башыгыз да авыртмаячак, җиңелрәк тә булачак, күбрәк су эчегез. Бик күп ашауга да ныгынта ясамагыз. Чөнки бар менә шулай көнне буе ураза тотар да, аннары менә ифтар вакыты җитте, и битте монда курсаклар теге. Ифтаритеты. Буксәле ифтаритет. Мин беренче вакытларны вот ул нәрсәне җиңә алмыйдым. Ну, быел җиңәргә тырыштым, белмим, җиңә алдым икән. Ну, тулысынча түгел инде. Менә ул нәфс дигән әйбер. Менә ул ураза тотканда, аеруча теге менә син әйттең, әгәр дә менә су эчеп, финиклар белән, хөрмәләр белән авыз ачтың да, бераз көтеп, намазларны укып килгәч, ул чакта инде бик ашыйсы килми. Ну, то есть, как бы нормально гына, әз генә ашыйсың, тамак туя. Ну, кайбер вакытны күзләр туймый, ашап ташлыйсың инде, прям авыр. Менә мен әйтәм, менә шуны ничектер дә булса нитәргә кирәк. Кайбер вакытны килеп чыга, кайбер вакытны килеп чыкмый. Ну, менә ничек җиңәргә микән аны? Менә ул бит менә шул магазинда тамак ачкан килеш, магазинда йөргән шикелле. То есть, син бит үзеңә кайсыдыр вакытны әйтергә тиеш. Так. Син бит моны ашап бетерә алмыйсың. Нәрсәгә син аны аласың? Алма. Бер сосиска ал и все. Менә аның өчен миңа калса, теге ифтар ясый торган җирдә дә ашарга кирәктер бәлки. Анда барыбер кеше булган җирдә син барыбер үзеңне беренче чиратта тоясың әле. Икенче җирдә калмый да ул. Икенчедән әйме. Менә әйтәсем килә. Әйткән идем бит колакларын, күзләрен, авызларын начарлыктан тыйгыз дип. Менә нәфскә дә килгәндә, шушы начарлыкка килгәндә дә бүтән әйбердә ачылар уразада, кайчан син ифтарга барасың? Мисал өчен без йөридек туган авылма? Анда башта иратларны кертәләр. Үткән елны. Аннары соң хатын-кызларны кертәләр. Һәм башлана монда сугыш просто хатын-кызлар арасында кем керергә тиеш, кем нишәргә тиеш кычкырышалар, инделәр. Син бит көнне буе ураза тоттың, шунда хәзер сугышып ятасың. Нишләп егетләр алга китте? Я здесь давно стояла. Феминистлар мәсьәләсенә сөйләшергә була торгандыр моның. Татар феминисткалары. Бармы соң алар? Алар бит вообще туры килми торган төшенчәләр. Татар һәм феминистка, белмим. Ну да, уже монда исеменнән Нестыковка шикелле. Гомумән татарларның гореф-гадәтләре феминизмны ул, ну, ислам ягыннан да бит инде. Ислам ягыннан да. Төгәл язылган. Кемнең нинди анда вазифалары бар? Анда феминистка дигән сүз юк. Ну, кем белгән, монда бит әле ученыйлар бар, шыгарлар. Феминистка. Гомумән юк, мин үземдә менә татарлар арасында, татар кызлар арасында дидер, үзебезнең гаиләдә туганнар, дуслар арасында феминистканы аерып алып әйтә алмыйм. Менә бу кыз безнең шундый фикерләре бар иде аңдый. Так, мин за феминист. За фермерси, не за феминист. Җыелдылар булар митингка. Мин за феминист. Мин за феминизм. Мин феминистка. Кая феминистка бар идән жу. Так, все. Менә безнең чыгарылышка
плюс или комментарий. Хейт кетті мега қазір. Да. Нелер. Юк инде, шаярып айтам, ну, Әйе, менә шулай дәрт бар иде, конечно, хатының һәр көнне менә шулай итеп йөрткәч. Юк инде, һәр вот гаиләдә минемчә, бу минем фикер, гаиләдә минемчә һәр кешенең үз җаваплылыгы бар, үз nie, тегенчә дип әйтәм, вазифалар. Һәм феминизм ул бит подразумевает, ничек дип әйтәм, тигезлек, равенство, әйме, прав. Не за равноправие. Равноправие это теге менә егетләр заводта эшли, ни эшләп без мы не слабый пол, мы тоже на завод пойдем. Феминизм бит инде. Нет. Феминизм в том, что типа вот ущемляют права. Языксәл, Мәсәлән, пожалуйста, без По-моему, братан, алай гына түгел. Менә мин Потому что Но yok алайсаң, вот это за права женщин булса, аның идеологиясе ничек? Мы больше, чем мужчины. Юк. Мәсәлән, То кайдыр есть, смотри, кимсетәләр, монда- мәсәлән. одно другого не исключает же. Ну, то есть, смотри, мы боремся за права женщин, думая, что теге аларның хокуклары кысыла. Шуңа күрә без телибез, алар бер тигез булсын. Андый формулировкада әйтсәң, әйе. Мәсәлән, менә Ярар, аңладым сине, авылга аңладым. бәрәңге утыртырга кайтасың. Әйе. Феминисткалар әйтә, Эш машинада, әйме? Әйе. Абыйлар, апалар, әйме? Равноправие бармы бәрәңге бакчасында? Или иратларга көрәк, ә хатын-кызларга чиләк? ну, бу Әле анда 3нче батальон бар теге. Менә Иде, шуның иде, турында иде, әйтәм әзерли торган. Гаиләдә дә һәр кешенең үз вазифасы, үз ниләре бар. То есть ул бит Юк, монда табигать феминизм белән- ягына килгәндә, менә дөрестән дә ничек? Бар шиләк белән бәрәңге рыгытып баручы, и менә 3нчесе категория идән кычкыра торган категория әйтәләр. Керегез, чәй әзер. Алар бит бер тигез түгел, ул бит шиләк күтәреп йөрми. Юк, сез миңа хәзер нәрсә? Это уже иерархия. Иерархия. Мен ведь, ну вот про это и говорю, что һәрбер син бит инде бакчага чыккан хатын-кызны яисә, ну, хатын-кыз бала булсын, ну, то есть кыз бәләкәй кызны син бит көрәк тоттырып хазырга бастырмыйсың. Әйе. Алар бит, ну, как будто Потому что алар чисто из-за того, что алар кыйыкчыга фикеремне чакырат. битерим әле. Гаиләдә һәр кешенең үз вазифасы һәм үз ниләре булырга тиеш. Сфера влияния, грубо говоря, да? И иротка, ну, хатын-кыз эшен нитергә инде, эшләтергә, бала каратырга нитергә. То есть ул аны эшләргә була, эшли ала. Ләкин аны хатын-кыз яхшырак эшли һәм табигать буенча да аңа энергия, ресурслар шул эшне эшләргә бирелгән. Әйе. Ә безгә бирелгән менә шул хатын-кызны һәм гаиләне тәэмин итәр өчен энергия сиңа каядыр өйдән чыгып китеп, каядыр эшләргә. То есть син можешь бер эштә, ике эштә, өч эштә эшләргә, әйме? Әйе. Бу хакта мин хатыным белән тоже бик еш нитәбез теге, ну, сөйләшәбез, пырлашабыз, талашабыз, кыйнашабыз, короче. Ней, Монда шундый кыю сөйләшә ул. Иде алай түгел. Иде менә шулай бит. әйе. Әйе, аңладым, син менә башында ук әйткән, иратларның һәм хатын-кызларның вазифасы аерыла һәм табигать тарафыннан да шулай яратылган дип әйтергә телисең. Әйе, килешәм мин дә синең белән. Мисал өчен, теге идәге сантехника мәсьәләләрен әйме, хәтта хатын-кыз эшләргә мөмкин, ләкин аны ул эшләмәячәк, эшләтмәскә кирәк. Дөресрәге, мисал өчен мин гаиләдә кичкенә генә конфликт барлыкка килгән иде аның аркасында. Ничек инде ул? Ну-ка. Ну, Конфликт. ну, Я надеюсь, теге Рая такая, юк, мин эшлим, Фаил такой, юк, инде мин эшләргә тиеш. якынча. Такая, мин яратам аны эшләргә. Мин эшлим аны. Юк, раквинның асларын сүтеп чыган. Битем ни ял әйтәсең сен? Мин авыр түгел, митем. Фуйты узыл бит минем эш. Әле ярый мондый формулировкада мин уйлаган теге Фаил такой, син эшлисең? Мин алып баручы. Мин бу кулларым белән шунда. Мин сиңа Марио түгел. Син шулай сөйләшә дип уйлыйсың Ну, гаиләдә? Марио, да. Марио. Братья Марио, алар бит инде водопроводчики. Белмим, что ли? Юк. Юк, прикинь. Ул бит инде трубага төшеп китә. Прикинь, мин бит Марионың то, что сантехника. Сез беләйдегезме? Марион сантехник икәнен. Мен думал, просто мужичок, типа, ну, йөри там.
Сен башта мен шул Мариоларның турында аннары гына тиге гайда вазифалары сорау. Менә син әйтәсең, мин менә 8 сәгать эштә. Менә мин әгәр ул бала карау, ине җыештыруны үземә алсам, минем вакыт әзрәк кала дип. Хатын бит ине балаларны, менә шул домашний бытны ул инде тәүлек дәвамында алып бара. Бит аны алып бармыйм димим. Честно? Честно? Менә Честно. син 8 сәгать эшләдең. Әйе. Һәм өйгә кайттың. Ага. Менә аннары өйдәге эшләр сиңа кагыламы? Или син ял итәргә кайтасың? Ну, ял итәргә дип, мин өйдә ял итәргә тиеш, грубо говоря, ул ял итү не подразумевает то, что мин эштән кайтам и буд күтәреп ятам. Типа мин балам белән ял итәм, то есть вот в таком ключе. Юк, смотри. Фото кысмаха җылый. Хатын кыз кайчан ял итә? Менә ул Аның ял көнендә ял итә. Хатынын җибәрә кайдыр ял итәргә, үзе бала белән калыр, мин аны беләм. Менә ул Ишеткәнем көн дәвамында менә ине карады, баланы карады. Кич белән син кайттың, сез ял итәсез, өйдә тагын һаман ул менә ашарга пешерде, тагын баланы карады, йокларга яттыгыз. Икенче көнгә опять шулай ук, өченче көнгә опять шулай ук. Хатын кыз ничек ял итә? Аның энергиясе җитми икән, әгәр дә ул, то есть ора икән, ул чиракта мин тәкъдим итәм аңа ярдәмче алырга. То есть, типа нянька. Әгәр дә орасы икән, пожалуйста, то есть моя задача, чтобы аның ресурслары, аның энергиясе, чтоб ул үзен рәхәт хис итте. То есть, понимаешь, минем вазифа, минем гаиләм, мин аны кияүгә алдым, без аның белән гаилә курдык, бәхетле булыр өчен. Шуңа күрә, то есть мин вообще, то есть мин не против того, чтобы бала карарга. Мин не говорю, что все, синең өстеңдә балалар, син бала гына карыйсың и все, типа вот, а мин вот эшлим, короче, типа грубо говоря, это вот какой-то вот не булырга тиеш, просто с точки зрения природы и с точки зрения, как бы, ниндидер менә теге барыбер предрасположенность. То есть була алам, мин дә өйдә ята алам, то есть вот мин могу, без можем алышырга. И хәзер бит бар иратлар өчен декрет бар шулай бит. Рольләр белән алышырга можем, но ул очракта бит это уже как будто диссонанс будет. То есть это неправильно с моей точки зрения, как будто неправильно. То есть мин, например, хатынга әйтәм һәр вакытта да, әгәр дә орасың икән, әйдә алабыз няня, әйдә там өйләрне җыштырасың килми икән, җыштырма. Минем өчен не проблема. Миңа главное, чтобы син не булдың позитив рухта. Не уставший. Әгәр дә синең ашарга пешерәсең килми икән, я көчең юк икән, пешермә. Хәзер 2 секунд ул ашарга китереп бирәләр. Хәләл кафеда, да? Хәләл кафедан. Свяжитесь с ним. Вот. То есть вот так. Все, молодец. Принимается. Все, килешәбез. Әгәр дә яхшы икән теге. Марионы белмәсәң дә ярый, брат. Молодец. Сизем икебез дә әйбәт. Әгәр дә булды, молодец. Әгәр дә булды. Менә үрнәк алыгыз. Рамилдан. Монтаплайда кызлар яза башлады инде хәзер. Справился вроде. Да. Монда подкасттан соң файлны хатыны көтә. Менә шундый. Рамилне көтә. Менә шундый. Монда кызык килеп чыга әле. Маратның безнең ничә ел инде гаилә тәҗрибәсе? 11 ел. Артыгы белән. Шапкына әзрәк, ә минем инде әле күптән түгел генә. Туй булды. Шуңа күрә бу темага сөйләшсәк, күңелле булыр сыман тоела миңа. Бик күңелле булыр, давай. Безнең пока сөйләдем, уже сөйләгез, давай. Безнең әле бала юк. Безнең әле хей, то есть Сез теге бесючие теге молодожены, которые: «Вау, мы вот, чё мы сегодня куда-нибудь поедем, в клуб поедем?» Ой, я не знаю, мотором, если хочешь, все, поехали. Шундай стадия, убышай торган стадия әле без. Да. Безнең хатын белән әгәр теге какой клуб анда менә теге берәр теге кафега менә аерым икәү генә барасың да, анда менә целый ряд цепочка теге сыгылсаң, так баланы калдыра кирәк. Так, ашарга калдырдыкмы, юкмы?
Так, әгәр бұл болса, так, телефонлары бар. Так, менің телефон әзір, все, мене былай. Мене бүтін мене шол цепочка мене шонда. Килешерге генә тиеш, аннары гына була. Біздің ойлақтан қатысым проблема жоқ енді, то есть ойладық, шығып кеттік, ойладық. Мында менен шушы вакыттан кайф алып калдыра керектер инде. Анарсан бір рутинаға әверелсә, батсаң, мен калса авыр булыр. Менә стандартный теге шул яшьләрнең фикерләре инде, что әгәр балаң булса, бетте. Андый сүзем чыкмады авыздан. Син Стандарт рутинага кирип китсә диде. Ай, стандарт рутина. Ягъни, юк, бездә бит сложный стереотип бар. Ай. Менә әтигәннәрдә безгә аны Бала кулны бәйли. Юк, юк. Әле аның стадиялары бар. Әтигәннәр аны безгә бәйләп киләләр. Квартира алдырга кирәк. По-любому квартира. Юк, шәй бит мин ипотека. Ипотека. Без сезгә ярдәм итәбез беренчесен. 100 мең бирербез. Юк, ипотека. Ничек генә Салават күпереннән автобуста йөрисез мени? Мин анда квартира алдык саз. Белмим, но машина кирәк, инде машина кирәк, ничек кирәк? Пожалуйста, машина. Вот. Бала кирәк инде. По-любому кирәк. Аналарның иш баласы бар уже. Сезгә дә кирәк. То есть, менә шундый рамкалар белән безнең шундый баскычлап бара. Ничектер халыкта шулай кирип калган. Без әлегә шуның белән көрәшеп җиңеп барабыз, памы. Менә Рәхәтләнеп җиңегез. Бала Бала мәсьәләсендә түгел инде, дөрес аңлагыз, ипотека мәсьәләсендә. Бала мәсьәләсе керәсем килми. Бала мәсьәләсе турында нәрсә әйтәсе килә иде. Сезгә инде дуслар, әгәр дә менә шундый таныш дусларыгыз, туганнарыгыз булса, типа нишләп балагыз юк? Кайчан балагыз була? Менә шундый сораулар белән бармагыз. Бәлки кешеләрнең проблемалары бардыр, үзләренең җинси яки бүтән. Вакыты җиткәч булыр. Башка сораулар бирегез. Мин дә килешәм. Башка сораулар бирегез. Ул бит инде бала, ул бит аларның икесенең, то есть аларның эше бит инде. Кайчан балагыз була? Может, алар вообще child freeder, например. О? Раз феминизм турында сөйләшәбез, давайте child free. Килеп чыкты. Может, Йо, без child free family. Минем хатын феминистка. Прикинь, шундый татар гаиләсе. мин так. Мин Мин такой. фрилансер. Мин беләсеңме ничек теге? Беләсеңме, мин менә уйладым да. Мин child free. Типа, круто, а ты давай 5. Юк, аны атып китик, child free төшенчәсен бәлки аңлам. Әле ярый менә безнең татарларда child free-ның нәрсә икәнен аңлатырга кирәк. Безнекеләр вообще аны белми дә. Просто аңлатып китәбез. Бу концепцияга вообще якында килмәгез. Авылга кертмиләр сезне. Әйдәгез. Child free ул менә шул яшьләр арасында хәзер теге модный сүз инде. Теге без үзебез өчен яшибез. Безгә балалар тудыру кирәк түгел. Җирдә кеше саны булай да җитә, безгә ни өчен ул балалар? Менә бар минем сөйгән ярым, без аң белән бергә картаябыз да, бергә бер көнне үләбез. Менә шуны концепция. Әгәр минем әни менә шул сүзне вообще ишетсә, Анда түгел син килешмисең? Вообще якын түгел ул миңа төшенчә дә, позиция, ничек ул? Ул философия. Западная? Ну, ул бит инде шуннан килгән әйбер. Вообще, в принципе, ничек дип әйтим менә ул. Америка гаепле бөтенсә дә. Монда да шуны сөйлик мен. Буш инде, шул буш бит инде ул. Эй, буш түгел бит инде хәзер. Шул Макдональдстары белән шул Макдональдс ашап. Шул тавыкларны ашатып безгә теге халыкны миңгравлатып бетерделәр. Монда феминизмнарны алып килеп безгә кирәкми ул безгә. Чыгып китегез безнең илдән. Зары калсын, молодцы. Зары. Башта Башта картошка фри да хәзер child free. Шуннан башланай. Гел фри сезгә генә. Юк, аны без аңламыйлар да инде теге гафу итегез әгәр дә авылга кайтып әйтсәң. Все, без child free. Төшенчәсен аңлатып бирсәң, алар скажет:
нәрсә басмыйм әле. Сен Шундый комментарий Сен- булмай калса. типа дебил дип уйлашаклар просто. Сен сонтый. Ну, Бездә бит, ну, ничек инде, вот ничек менә. бездә бит хәтта кысыр сыерларын да сразу суялар. То есть бездә аны ярамый даже. Мин на самом деле, вот хәзер сөйләп утырам я, мин на самом деле бу бөтенләй бригада совершенно нормально отношусь. То есть мин ничек дип әйтим. То есть имеет право булсын, ну, но кешенең миңа үзенең гына фикере инде. кагылмасын, миңа гына кагылмагыз, миңа гына нитмәгез теге. Не навязывайте. Ну не навязывайте. Мин пусть, әгәр дә син child free икән, эй, пожалуйста, хоть әллә нәрсә эшләгез. Хоть 3 тапкыр child free. Әйе. Анаң да child free булсын әйдә. Атаң Балаларың да child free булыр, үзең дә child free. Футболкалар ясагыз child free дигән. Бер-берегезгә дип үбешеп утырганда. Короче говоря, ул child free, мин просто үзем өчен аңлый алмыйм. То есть кеше, ну, нинди фәлсәфә белән яши? Ул бит инде үзе өчен, ну, мин аңлавымча, үзе өчен яши, үзенең бу дөньяда таба максатын, ниндидер үз юлын, һәм шул юл белән генә яши, әйме? Үзе генә. Я исә инде, ну, партнеры белән. Ну бит опять-таки табигатька китеп, ну, опять табигатька кайтабыз, әйме? Ну, табигать буенча яратылган, беренчедән, ну, итергә, үрчергә, әйме? Ну, это чисто дин ягыннан да шулай бит. Синең природа, менә син үлгәннән соң да, әгәр синең балаларың диндә, исламда икән, савабы сиңа бара. Әйе, ну Аңлатылды да мин максат. теге табигать ягыннан әйтәм, үрчергә, ну, то есть яратылган без, әйме? Дин буенча да шулай. Һәм гомумән әйткәндә, үзең дә менә нитсәң, уйлап карасаң, һәм мин вот без хатын белән бала турында теге планлаштырганда, сөйләшкәндә, җаваплык алып, ул бит инде беләсеңме, бала тудыру, гаиләң үстерү, ул бит ул аңлата алмаслык бәхет бит ул бит аны аңлатып булмый. То есть это вот это булырга тиеш ул һәр кеше дә аны тотып карарга Мин тиеш. аны аңлыйм, брат. Юк, Ул теге аңлыйм мен юк, мин аның хис менә шулай бирелеп бөтен халыкка аңлатасы килгәне шулай. Әйе, ну аның сүзләре юк аны аңлата Мин торган. үзем менә үзем аша әйткәндә, минем менә шул әти булу бәхете, әти әни булу бәхете 3нче бала белән инде шундый зрелый формада килде. Баштагы мәлне барыбер мин үземне яшь итеп хис итәм. Яшь әти әни дип. Ә менә 3нче бала туганда мин инде анарга бүтән караш белән карадым. Хәзер инде без андый авырлыкларны гомумән сизмибез дә. Менә аның әле бер баласы һәм гомумән балаларга карашта икенче теге беренче саф хисләр, саф тойгылар. Барыбер авырлыклар бардыр әле. Барыбер бар шул теге йокламаган төннәр, бала беренче тапкыр авырганда, син барыбер булай саклап кына йөрисең. 3нче бала булганда алай түгел. Хәзер егылмаса икенче юлысы точно егылачак инде. Күрдем мин монда урынлыктан төшкәндә бер нәрсә игътибар әйтмим, әйтәм бу моңа кирәк түгел, бу особо үзем алып китим икән дип уйлап утырдым. Мотор. Ул бер-ике тапкыр шыгла егылды да, бүтән егылмый инде уже. Уже аңлады ул. Барысы да бик мотор. Беләсең нәрсәне сиздем. Менә тәрбиядә шундый булырга тиештер, гафу итим дә әйтеп кенә китим инде. Ну безне шулай тәрбияләделәр бит. Ә хәзер Әйе, саклап торалар теге. Человек в футляридагы кебек теге гел теге оболочка. Менә беләсең нәрсә сиздем. Баланы үстергәндә, белмим, дөрес микән, юк микән, но баланы үстергәндә, как будто бы син аңа теге кайбер әти-әниләр бит инде менә баладан прям ясыйлар инде үзләренчә теләгәнчә менә теге холкын каядыр кайырып, теге эшлисе килмәгән әйберләрен эшләтеп, нитеп үзе теләгән кеше ясыйлар, әйме? Ә мин сиздем менә мондый нәрсә. Балага главный комачауламагыз. Әйе, син аны теге әзрәк корректировать итәсең юлын, то есть әзрәк
не туда китә башлый икән син тәгә. Юк, менә монда әйбәтрәк дип нитәсең. Но комачаулама. Вот менә безнең беренче бала, но шулай да без бит инде барыбер осознанно килдек аңа. Без инде барыбер тәгә күп китаплар укып, психологлар белән эшләп, бер-беребез белән сөйләшеп, то есть осознанно килдек ул нәрсәгә. Ну сезнең яшегездә, извините. Апытыз белән җинси мөнәсәбәт аркылы килә дип уйлаган идем. Китап арасыннан таптыгыз мәллә. Нигә шулай булды бит? Аминне. Инде кара кемгә шагам бу? Ничек үзем шагам? Так что файл күбрәк китап укы. И вот считай, и не үстергәндә, вот хәзер үстерәбез, и аңлыйбыз, что анда, ну, нинди мисал китерим икән, мисал өчен анда. Ну, горшокка утыру мәсьәләсе маңа. И вот Ияләштерү. Ияләштерү. Ул без аны аңлатмадык, как будто күрсәтмәдек тә, ул үзе бер вакытны просто килеп горшокка писитәм. Писи? Ну, как будто. Ну, то есть, аңлатасың инде, вот горшок, бу нәрсә дип сорый да, горшок анда писитәләр. Писитәм? Писит. Всё? 5 минут içinde Горшокка утырып сиде. ты сөйләштек, всё, закрепили. Шундай нәрсәләр теге. Всё. А вы не против, что я вот этот сосуд буду периодически посетярга? Не против, кызым. Шуның өчен уйлап табылган да. Всё. Бу иннитүнен тоже теге имидән айырдын тоже бик ни диделәр бит инде. Кемдер сөйләгәндә, ой, авыр, җылыйлар там, кемдер нитә. Әле кичә генә хатыннан сораган идем. Там безнең Асия кичкенә кызыбыз инде. Ул теге соска сордымы соң вообще? Юк, вообще сорып тормады. И сормаячак тамы? Юк, сорып та тормаячак. Я просто беренче балаларны ничектер теге авыр итеп теге алдатып, нәрсә беләндер елатып, шуны ташлаттыра идек. А булса вообще җип-җиңел. Син шуңа кадәр белмәйеңдер шул. Кем әле бу? Асия. Асия. Күптән түлгән Амин, уртанчы улым. Килде әнисенә. Әйтә, әни, кем безнең гаиләдә иң өлкән бала? Самый старший ребенок. Лилия, ну, Аиша. Ул такой, кем иң кечкенәсе? Самый младший? Асия. И Амин такой, әни, кто самый нормальный? Уртанга. Самый нормальный. Кара сез балалар турында сөйләшәсез, әйтәгез бер уртак темага сөйләшергә, хотя миңа бер үгет насихат булар, бер киңәш бирәсез мисал шунда. Син үзеңнең йортың белән яшисең, син инде фатир торасың, ипотека. Мин арендовать. Бу тик СТС-тагы бары бит сериал теге Светофор. Яшел теге свободен, желтый теге кызлар белән очрашып йөри, кызыл теге 3 бала белән частный домда яши. Менә шундай безнең. Син кызылы, син сарысы. Сиянле зелененький. Светофор? Свяжитесь с нами. Кто-нибудь да уже свяжитесь с нами. Ничего сагат утырып, бер кем шалтыратмый хам. Менә монда менә сезнең реклама барган мөмкин иде. Да без аны маңгайга да язып куярга можно. Главное, свяжитесь. Менә алырга хыялланганда, мәйтәм ипотека булса да алырга инде. Мәйтәм бер алган без шундый бер бар. Алган бер йорт алырга да куярга инде. Хәзер беләсеңме? Шундый бер уйланган иде. Гаилә эчендә аннан соң кире кайтты ул уйлардан. Миңа калса йортны тотарга авырдыр. Юк, бер авырда. Без 20-нчы ел 20 бер авырда 250 мең зарплата алсам, булган нәрсәсе юк инде. Домохозяйкаларың булса, дворникларың булса. Ну шулай булды инде. Киләсе тәмәкүчек. Аңа шалтырап маңа заңга вообще не интересно реклама. Yok. Мин на самом деле вот икеләнәм. Мин тоже шул фикердә идем. Бер ара үз йортың белән яшәү, ну, рәхәт инде. Гомумән әйткәндә безнең
менталитет, безнең халык диемсең инде, без шундый мөхиттә үскән кешеләр, безнең үзебез булмаса әти-әниләребез авылдан чыккан кешеләр һәм һәрбер кеше ахыр чиктә үзен картайгач, менә мин үземнең йортым белән бакчада рәхәтләнеп, шулай итеп яшәп, шулай дип күз алдына китерә. Һәм мин фатирны алганда шулай уйлаган идем, әйтәм, ни өчен менә безнең бит инде стереотиплар бар теге, башта бер бүлмәле фатир, аннан соң 2, аннан соң 3, аннан соң йортны да алырга була. Ни өчен әйтәм, менә шул бүтән этаплар кирәксең. Без бит можем беренче этаптан сразу йортка күчәргә. Ул бит бәя ягыннан да аерылып тормый хәзер. Хәзер шулай, әйе. Ләкин мин хәзер элек бар иде ул шундый. Син Шаулда булганда, менә Шаулы бәяләре буенча әйтәм, без яшь чакта 2 бүлмәле фатир 2 миллион чамасы. Коттедж, ул вакытта коттедж дигән сүз бар иде. Коттедж. Да, коттедж. 3,5-4 миллион тора. 2 тапкыр кыйммәтрәк. Ул вакытны әйе син такой булсаң, коттедж ул бит вообще, коттедж кыйбат. Хәзер Казанда фатирны алыр өчен 3 бүлмәле. Сез беләсез минем кайда торганны, әйме? Менә син 3 бүлмәле хәзер син әйткәнчә әйтеп куйым әле. Әйе. Резко кисерсен. Әйе. Мин по сути бит инде 40 тирәдә торам. Әйе. Но мин тора торган фатир 1 бүлмәле. Мин күптән түгел карадым, иптәш әйтмәс яшәп торганда 6 миллион ярым. 6 миллион ярым 1 бүлмәле фатир. Ул свечкада Менә сиңа, менә сиңа чагыштыру. Мин 2 ел элек алдым менә бу йортны. 170 квадрат, 6,200. Минем 43 квадрат. Менә хәзер синеке ништәс килә? 3 бүлмәле, ну-ка. Мин карый башладым бит инде фатирлар. 3 бүлмәле фатир. Яңа төзелә торган ЖКда 18 миллион. Нормально. Черновая отделка. Әйе. Чистовая. Бу үзәктәме кайда? Бу ялгышмасам ЖК лето булды микән инде. Шундый теге Унистрой төзегән инде. Аларның әлбәттә аларның инфраструктура ягыннан барсы да каралган инде. Әйе, яхшы, матур. 18 миллион түгел бит инде егетләр. Каян аларга соң хәтта акчаны. То есть ул бит кеше ничек алырга тиешсе, менә вот гади эштә эшләгән, менә гади эшче. Менә син уйлап кара, менә гади каядыр заводта эшли торган инженер, зарплатасы аның 50 мең булсын дияме, анда 2 баласы ул бит ипотека платежы бер 45-50 мең була дигән сүз беренчедән. Юк, күбрәк. Юк, күбрәк. Аның бит просто ул бит инде миңа калса рассчитано, что синең бар 2 бүлмәле фатирың. Син аны сатып, аннан соң 3 бүлмәле аласың. 13 миллионга. 13 миллионга саттың да 18-га алдың. Әйе. Шуннан соң мин карый башладым һәм йортлар бәясен. Йортлар бәясе менә шул 20 чакрым дип алыйк инде Казаннан, бит 20 чакрым ераклыктан шул 6-7. Юк, хәзер әйбәт реальный. Бу кайбер фейк. Бәлки ул җирсездер, наверное. Әйе. Хәзер йортлар шул 9-10 миллионнан башлана. Һәр хәлдә бит 18 түгел. Ничек кенә булса да син гомумән әгәр дә акчаң булмыйча син ипотекага аласың икән, миңа калса син ничек кенә булса банкның кулына әвереләсең һәм шуның өчен корылган системалардандыр. Әйе. Ул шундый нидә бар бит әле. Син ипотека аласың икән, әйме? Нидер гади эштә эшләп. Банк, анда, мәктәп, инженер, завод. Син ул ипотеканы бер кайчан да түләп бетермәячәксең. То есть, ипотекаң синең гел булачак. Башта аласың син бер бүлмәле фатир. Аннан соң синең анда туа балаң, анда яисә нидер, там тормышыңда нәрсәләр үзгәрә. Син күчәсең 2 бүлмәлегә. То есть, бу бер бүлмәлене сатасың, ничектер ипотеканы каплыйсың, һәм аласың опять ипотека 2 бүлмәле фатир.
Һәм аннан соң шулай 3 бүлмәле фатир. Аннары Аннан уже соң уже балага алырга кирәк. пока уже Юк, аннары уже балага алырга кирәк. Ну, или балага алырга кирәк. Ну, то есть кеше үз гомерендә, ну, то есть сирәк кеше ул нине әҗәтне түләп бетерәдер. Ну, аны мин белмим. Аны бик каты финансовый дисциплина булырга тиеш аның Менә өчен. күз алдына китер теге соңгы платеж ипотека буенча. Менә күз алдына китер. Булды, күз алдына китердегезме? Так, да, унутыгыз әле. Юк, минем шундый фикерләр туа башлады хәзер. Мин әйтәм, мин бүтән кеше кебек эшләмәсәм, әгәр дә мин менә шушы ипотекадан котылыр өчен хәзер бәлки шулай да эшләрмен әле. Шушы ипотекада булган фатирны сатып, әлегә бәләкәйрәк фатирга күчсәм. Яисә бәләкәйрәк түгел, но искерәк йорттан алып, но ипотекасыз. Просто мин санап карадым, әгәр дә мин түләдем, ничә ел ипотеканы түләдем мин, 18нче елдан 5 ел дип алайымы? Әйе. Мин түләнгән 1,5 миллион суммада. Миллион ничәдер бит. Шуның 150-200 меңе генә долгны каплаган. Калганы процент. Ну бит бездә халыкта менә шулай ничектер салынган. Ничә күпме кешедән сорасаң да ипотека алган кешедән алар әйтәләр. Нигә арендовать итеп чит кеше акча түләп торганчы, типа үзеңә дип түлисең дигән шундый фикер бар. Хотя алар күз алдына тотмыйлар, менә шушы син 5 елың фәлән сум акчаңны үзеңә түләмәгән дигән. Ул бит аннан соң шундый нәрсә бар. Әйтәм бит, әгәр дә синең финансовый дисциплина менә лучше шул финансовый дисциплина өстендә эшлим мин хәзер, әйме? Мин лучше ипотеканы түләгәнче, мин лучше әзрәк дауншифт, әйт шундый төшенчә бар бит, дауншифтинг. Дауншифтинг бар иде. Типа лучше әзрәк, ну, хужырак, сыйфаты начаррак булган җиргә күчеп анда, ну, белмим мин, районы яисә квадратурасы буенча бәлки. Ну, акчаны туплыйм. Ну, акчаны җыеп барам, акчаны туплыйм и мин наличкага, то есть ипотекадан нитәсем килә, орнасым килә. Туйдым ипотека түләп чыннан. Вот ничә яшьтән бирле минем вот башта ай сайын ниндидер платеж. Башта так, 20 там ничәнче число. Гомумән кешегә күпме генә ул акча алмаса да барыбер әз булачак. Менә йорт буенча, менә мисал өчен аңладым, фатир мәсьәләсен аңладым, әгәр дә инде яхшы сыйфатлы фатир кирәк икән, ул кирәк, чөнки мин мисал өчен әле торам, һәм мин күршеләр талашкан, ишетәм, аларның кем прав, кем ник прав икәнен аңлыйм мин вакыт һәм мен кеше гаиләсенә кысыласым килми минем шулай. Иттереп әймә. Булай кычкырып куймасаң, не, мужик, ты не прав. Һәм мин яратмыйм ул гаделсезлекне. Кемнәр ремонт ясый. Иртән иртүк ремонт ясый. Иртән иртүк башлый ул аны. Максимально стереотипный дом моның. Скажем, монда берсе шуша, монда берсе ремонт ясый. Һәм ул стереотипка беләсезме кем өстәлә? Безнең өстә бер егет бар, ул баянда уйнарга өйрәнә. 2 ел якынча 2 ел уйнарга өйрәнә. Ну, Хаман шушы дигән. Бәлки син моны карыйсыңдыр. По-моему, синек түгел бу габит. 2 ел эчендә бер кино уйнарга өйрәнергә була иде насам. Вот, фатир ая. Ремонт ясаучылар ди яклап әйтмәкче бер ну теге бер аргумент. Үзендә ремонт ясаган кеше. Ну иртә таңнан ясамасаң әйме. Ну өлгермисең син аны ясап, ул синең анда Надо раскачаться. 1 елга сузылачак. Иртә белән тордың, сразу давай. Перфоратор кулыңа, всё, тише. Ансы шулай. Мин ашыма күрә әйтәм, гаделсезлек, ягъни ул закон буенча да дөрес, менә иртән башлау да дөрес, ләкин ну мин причем, вот на шундый бер бәлки мин причем. Мин вакыт думаешь, менә шундый күршеләр бар теге, буланы нык теге итер берме, просто отна бу ну по сути син стена бәрәсең булса да, по-моему, брат, син анда стеналарын калмады бит, нәрсә бәрәсең син. Анарга просто җайсыз. Монда теге анда файл яклый бай, поэтому Уялып кына. Сразу телефонга карыйлар, так файл шалтыратмый. Ул яктан күршеләр әгәр дә менә шул шау-шу теге гомән үзеңнең территорияңда
обособиться итеп, шундый теге шундый уютненький жерде яшисең килсә, ул очракта частный сектор инде. Егер сезнең тыңлыйм да менә әле ярый менә үзем йортым белән яшим. Бернинди күршеләрне дә ишетмибез, үзебез яшибез. Балалар теләсә көндез урамга да чыгып керә. Уяктан Ну менә балалар дисең, аны мәктәп, садик бар бит инде шундый ниләр. Барысынан да. Ну икенче яктан Просто менә мин менә шуңа икеләнә башладым да инде теге үз йортым дигән. Менә безнең гади теге нигә нәрсәле ул дәүләт мәктәбенә яисә балалар бакчасына йөртәсе килми баланы. Шуңа күрә без инде шул теге әгәр дә ул ерак булса, ничек йөртәбез? Хатынның минем правасы юк дип уйлыйм. Икенче яктан нәрсәсе бар инде? Укыйсың, правага аласың, машина йөрисең. Яки йорт эзләгән вакытта алдан карап куясың. Аха, монда мондый бар. Садиклар, мәктәпләр. Менә йорт буенча минем шундый фикер ишеткәнем бар. Караучылар да бәлки минем белән килешер. Күпләр шулай дип әйткәне дә бардыр. Менә фатир алсаң, аның эшен генә карарга кирәк. Йорт алсаң, аның тирәсендә коймаларын да ничә елга бер алмаштырып торырга кирәк, газоннарын карап торырга кирәк, тегесен бусын буяп торырга кирәк, төбәләрен алмаштырып торырга кирәк. Һәм бик кыйммәткә чыга дип дигән фикер йөри. Менә аның буенча нәрсә диярсең икән. Хәтта алайсың, син озак тормыйсың инде. Мин әле озак, аның хәтле озак тормыйм. Андый сораулар белән әле ишеткән юк. Ну, минемчә барысы үз вакыты белән килә. Кирәк булса анда ремонт, фатирда ремонт ясаган кебек. Кайберләрне менә шул 20 чакрымнан торам шәһәрдән эшкә барырга, менә шул бүкелләрдә утырырга, аннары ничек ярты сәгатьтән 1 сәгатьтән кайтырга дип борчылалар. Күңәсең, барысына күңәсең. Менә баштагы вакытларда авыррак иде. Хәзер бик җиңел. Ну менә кара, мисал өчен син моннан шәһәрнең үзәгенә кадәр шул ук вакыт, шәһәр читеннән, авылдан шәһәр үзәгенә кадәр бер шул вакытта барып җитәсең 25 минут. 25 минутта. Мин вакыт шәһәрдә турып та үзәккә кадәр барып җитәм 40 минут, 50 минут эчендә. Шуңа күрә ул нормаль күренеш. Ну моның барыбер ни бар инде, то есть нәрсә беләндер, нужно жертвовать. То есть нәрсәдер бензинга акча, мисал өчен күбрәк китә инде, понятное дело. Юк, әгәр электромобиль алсаң, сине идәгенә менә шулай 20. Свяжись с нами. Электромобиль алдың, өйдә куйдың зарядкага. Электромобиль булса, телефон кебек заряд алдың да булды. 300-400 километрга җитә. Әгәр дә бит бензин булса, ДВС булса, бит ул очракта синең көн сайын бензинга, күбрәк акча китә дигән сүз. То есть бу очракта айына түлисең инде. Бөтен әйбердә бар. Мисал өчен син шәһәр читендә торганда эшкә дип китәсең икән, ягъни син билгеле урында эшләмисең икән, тегендә бара кирәк, монда йөрә кирәк. Син окошкаларың бар икән, син өйгә кайтмыйсың. Син кайдыр башка җирдә ашарга мәҗбүр, аны да күз алдында торырга кирәк. Менә ул мин әйтүем, менә шул бәяне түлисең. То есть сиңа үз йортыңда рәхәт, син үзеңнең теге комфорт территориясендә, ләкин менә шундый теге тискәре яклары бар. Фрилансер булсаң, фрилансер булсаң, кайфуй, рәхәтләнеп, син хоть әллә кая, син урманда яшәргә мөмкин, урманда үзеңә бер йорт төзеп. Минем уйлавымча, менә шул йортмы, фатирмы или гомумән арендага алу ул кешенең үзеннән тора. Аның шул эшеннән тора, аның акча мәсьәләсеннән тора, аның эшкә торышыннан тора. Кемгә ничек уңайлырак? Әгәр син яшь, балаларсыз, хатының белән яки үзең генә син арендага фатир ала аласың һәм шәһәргә дә бәйләнә алмыйсың. Мәсәлән, бүген син Казанда, иртәгә син Лениногорскида, Сочига күченеп китәсең. Аннары, менә шулай итеп шәһәрнән шәһәргә алмаштыра аласың.
Әгәр дә инде синең инде гаиләң бар икән, менә уйланырга кирәк. Ләкин аренда варианты да бик әйбәт. Безнең менә файл әйтте, әти-әниләр бит йогынты ясый. Менә алырга кирәк, үзегезнеке була, кешегә түләргә кирәк түгел. Шуны әйткәндә хәзер вакыты үзгәрде. Элек фатирларны өләшәләр иде. Заводка кирдең, урнаштың эшкә, 5 ел эшләдең, бирделәр сиңа фатир. Өлкәннәр хәзер әйтер, сезгә хәзер яшәргә авыррак безгә караганда да. Чөнки фатир мәсьәләсендә дә шул, һәм инде шундый чагыштыруда булганы бар. Без юклык заманында яшәсәк тә, безнең бөтенләй бердә бар сезнекенә караганда дип әйткән кешеләрне ишеткән бар. Шуңа күрә менә аларга шулай фатир бирделәр дә, алар аннары вакыттан соң аны приватизировать итеп, хәзер фатирлы булдылар. Менә яшьләргә шул теге 20 ел ипотека, 25 ел, 30 ел ипотека. Менә уйлап карыйсың да, миңа хәзер 30 яшь, 25 ел ипотека. 55 яшь булгач, мин ипотеканы түләп бетерәчәкмен. 55 яшь. Менә мондый фикердә бар бит әле шушы фатирларга килгәндә инде заем хаклы булып та, без сөйләшеп бетерсәк булыр аны ипотека мәсьәләсен, әйме? Әйтәләр бит, менә балаларыгызга нәрсә калыр? Ну, сездән соң балаларга калырга тиеш, менә шулай калдырырсыз дип әйтәләр. Уйлап карасаң, син Казанга күчеп килдең, син с нуля алырга туры килде, син шулай с нуля, мин тоже с нуля. Монда беләсеңме нинди җавап? Менә әти-әниләрең әйтә, ничек инде үзегезнеке булмыш диде. Балаларга нәрсә калдырасың? Соң әти, синекен калдырам. Юк, мен ул чиракта гел теге каршы сорау бирәм. Син балаларга нәрсә калдырасың? Менә сез үзегез, ну, то есть обычно бит инде балаларга нәрсә калдырырыз дигән сорау түгел, не? Типа әти-әни йортында яшәр дигән ни бар бит инде, теге төшенчә, теге. Мин менә фатир алам, потом балаларым шунда яшәр дигән. Шуңа күрә ул төшенчәгә мен әйтәм, үзең әйттең бит, һәрбер бала да каядыр алга омтыла, үскәрәк омтыла. Шуңа күрә син мисал өчен балаңа Казанда фатир алдың да, ул Казанда яшиме, юкмы, ул билгесез әлегә. Ул бәлки ул китәр Мәскәүгә, бәлки ул китәр чит илгә яшәргә. Бәлки ул вообще Чаллыга кире кайтыр яшәргә. Ну, белеп булмый. И аннан соң шундый нәрсә бар, мин уйлыйм. Балаңа әзер тормыш бирсәң, ул кадерсезрәк булыр дисең. Кадерсезрәк була. Аннан соң ничек нитергә, то есть нинди максатлар белән яшәргә? Ну, менә без хәзер килеп чыга, без аның өчен уйлаган саңа килеп чыгачак дөресен әйткәндә, теге аның кайда торуы, ничек, нинди максатлар белән яшәргә, шуңа күрә поколениялар системасына кайтсак, бар шундый фикер. Умное поколение порождает сильное, сильное порождает слабое. И менә шундый спираль буенча бара. Димәк, әгәр дә син акыллы, шундый көчле буын булып, барысында менә шунда ирешсәң һәм балаңа менә шулай итеп шәйнәп бирсәң, киләсе буынга да менә шул начар яктан да борылырга мөмкин. Әлбәттә килешәм, чөнки синең омтылышың юк, синең бөтенләй берең бар. Сиңа нәрсә эшләргә? Ну, әлбәттә тәрбиядән дә торадыр инде ул. Әгәр дә теге дөрес тәрбия бирсәң, ул чакта балаңа теге, ну, грубо говоря, мисал өчен әйтәм, менә рәссам булып үсә ди балаңа, син аңа бөтенләй берне әзерләп, менә фатирың бар, ни, просто рәсем яса, кайфуй. Ул чакта теге, ну, аңа особо теге кая фатир алырга, акчаны каян эшләргә дигән андый фикерләр белән йөрми, яшәми, ниндирәк матуррак картина ясыйм икән, ну, бу теге беренче килгән фикер инде минем башка. Икенче яктан икенчеләй борылырга мөмкин. Вот мин аны үземнән дә чыгып әйтәм, студент вакытта әниләр миңа, ну, ул вакытта менә безнең группадашлар арасында иң зур сумма акча бирәләр иде инде миңа аена, әйме, 10,000 тирәсе.
Һәм хәзерге баш белән уйлыйм, яхшы булган микән ул, начар булган микән? Әйе, алар фикере буенча, алар бит инде яхшылык телиләр миңа һәм акчасы күп булсын дип бирәләр. Ә мин ул вакытта шул акчага таянып, минем одногруппниклар эшләргә эшләргә эшкә урнашып, төрле ниндидер ысуллар эзләп, ниндидер бизнесменнар булып, акчалар эшләп, шундый юллар эзләгән вакытта мин рәхәтләнеп шул акчага таянып, трай тибеп йөри идем. То есть менә яхшымы бу? Яисә начармы? Менә ике ягы бар. Безнең бу темалар охшаш икән, бу темага аерым да бер сөйләшергә була. Әйе. Шуннан да бик дөрес фикер. Минем уйлавымча, хәзерге буын яшьләре, яшь әтиәниләре барыбер аны аңлыйлар. Мөмкинлеге булса да, барыбер балаларына барысын да шәйнә бирмиләр инде. Аңласын, белсен, анарга кирәк булачак дип. Күбесенчә, минемчә, шундый дөрес фикердә. Аннан соң тагын бер нәрсә бар. Безнең әниләр, мин бик рәхмәтле әти-әниләргә биргән барсы өчен дә, ләкин вот безнең әти-әниләр буынында шундый бер нәрсә бар, ул аны мин ничек татарча әйтергә микән? Жертвенность дигән әйбер. То есть алар үзләрен карамыйча, мисал өчен балам дип, гаиләм дип үзләрен читкә куеп, кимсетеп, үз мәнфәгатьләрен кимсетеп, бала өчен яшәгәннәр. Ә ул алай булырга тиеш түгел ул. Ул кеше барыбер үзен онытмаска тиеш. Син балам дип яшәгән чакта да, менә син әйтәсең бит, хәзерге кешеләр белә турып шәйнәп бирмиләр, ә менә белсен итсен. Ул шул ук очракта, шул ук вакытта үзеңнең мәнфәгатьләреңне кайгырту да бар монда. Мисал өчен мин менә эшлим акча. Ә ни өчен мин әле ул акчаны балама теге, җыеп барырга тиеш? Ул бит, мисал өчен әйтәм инде мин. Минем Австралияны күргәнем юк. Мин лучше Австралиягә барып кайтам. Ә балама нитербез әле теге. Мин лучше аны тәрбиялим әйбәт итеп. Үстерәлә. Хитрый булып. Условно говоря. Шундый нәрсә бардыр мөгаен. Ул безнең әти-әниләрдә менә сизгәнем бар инде әзрәк теге. Без сез дип үлә бетә эшләп нитеп анда бөтен гомеребезне багышладык. Ә сез бик дөрес, бик матур фикерләр. Нәтиҗәгә киләбез. Нәтиҗәләргә килгәндә, менә мин үз йортыңмы, фатирмы мөһим түгел. Син һәрбер җирдә дә, фатирда да үз уңай яклары, үз тискәре яклары. Үз йортыңда да үз ничек дип әйтим, уңай яклары, тискәре яклары. Иң мөһиме, син күңелең тыныч һәм рәхәт булырга тиеш яшәргә сиңа. Ул очракта син бәхетле буласың, син рәхәт яшисең һәм бу дөньяга бары тик файда гына китерәсең. Шул. Ә инде балалар темасына әйтсәң, әйбәт алып кайтыгыз. Child free долой. Башта үзе такой, мин аларга каршы түгел, миңа главное тимәсеннәр үзләре. Үзең әйтмәсле, шутка булды бит бу. Минем нәтиҗәм бик матур әңгәмә булды бүген. Бик дөрес фикерләр ишеттек бер-беребездән, егетләр. Безнең әти-әниләргә рәхмәт әйтәсе килә. Шундый фикерләр белән бүгенге көнгә килгәнебез өчен, шундый матур гаиләләребез бар өчен. Шуңа күрә сез дә безнең фикер белән калыгыз, безне карагыз, тыңлагыз. Үзегезнең уй-фикерләрегезне комментарийларда калдырыгыз. Безгә дә аларны укырга бик файдалы, кызык булыр. Фаил. Үзегезнең башыгыз бар бит инде. Менә тыңладыгыз бит, шуннан анализ ясагыз инде әдрәк кенә бит. Кеше нәрсә генә әйтсә дә, кем нәрсә генә киңәш итсә дә,
өзіңіздің бош қыз белән беренче чиратта уйлагыз. Һәм шушы тормышның әзгенә бит ул вообще әзгенә. Шуңардан ләззәтен, тәмен топ сыгып рәхәтләнеп яшәгез, ям. Сезнең белән булды подкаст. Язылыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Ассаламу алейкум. Нәрсә көләсез, калай?